Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина улгатыба кайбер темалар турында. Йоршолыда бор җыелмасы арзанайды, ләкин башка товарларның хаклары күтәрелә башлады. Бу ни белән бәйле? Көз кирза итекләр вакытын Йоршолыда армияга чакырылучыларның беренче төркемен озаттылар. Йоршолыда бор җыелмасы арзанайды, белгечләре бәяләвенчә, кайбер яшелчәләргә бәяләр 3%-ка кимегән. Шулай ук вакытта башка товарларның хаклары күтәрелә башлады. Беренчел кирәкле азык-төлекне күпме торуы хакында Айзилә Шаймөхәммәтова сөйләр. Белла Гәрәева азык-төлек продуктларын сату эше белән инде 30 елга якын шөгыльләнә. Яшелчә һәм җиләк, җимеш, яшел тәмләткечләр, консервлау өчен җыелма, участогында үскән бар нәрсәне дә сата ул. Шәһәрдәшебез әйтүенчә, ул җәен бакчада эшли, ә көзен сатуга үз товарларын куя. Бу уңышларга бәяләр узган ел белән чагыштырганда үзгәрмәгән. Все, что как было, так и есть. Все по нормальным ценам, по низким ценам. В магазинах намного дороже, чем у нас здесь на улице. Татарстан станд мәгълүматларына караганда, октябрьнең соңгы атнасында кибетләрдәге киштәләрдә бәяләр чыннан да үзгәргән. Шулай итеп, кәбестәнең бәясе төшкән. Хәзер кибет киштәләрендә аның килограммы 14 сум тирәсе. Бәрәңгенең килограммы да 3,66%-ка арзанайган, 20 сум тирәсе. Шулай ук суган, кишер һәм чөгендернең дә хаклары төшкән, һәм алар хәзер тотрыклы дәрәҗәдә саклана. Моны чаллылар да раслый. Если сравнить то, что сначала было, естественно, все подешевело. Картошка подешевела, морковь, овощей. Так, помидоры, цены приемлемые. Ну, в основном все нормально. Конечно, сейчас огороды-то у нас закончились в период. Вот хочется зелень пить, репу, редиску. Подешевело, да. Очень много скидок на все овощи. Ну, фрукты тоже. Йомырка, шулай ук Россиянең урта полосасында популяр яшелчәләр, помидор, кыяр кебек азык-төлек хаклары исә кыйммәтләнгән. На помидоры подорожание идет, я вот посмотрела, на яблоки были, тогда вот смотрю. В общем, намного изменений есть. Небольшое подорожание есть, но тем не менее, в принципе, как бы нормально, приемлемо, пока приемлемо. В сравнении с прошлым годом цены были намного выше, но в начале года, в крайнем случае. Сыер ите, сосиска, сарделька, коймак, ремшек, балалар ризыгы һәм башка шундый төр товарларга да бәяләр бераз күтәрелгән. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хәбзей, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Йоршолыда хәрби хезмәткә чакырылучыларны армияга озаттылар. Солдатлар шефлыкка алынган частьләрдә хезмәт итәчәк. Искәртеп үтәбез, бу ел Россиядә планлы чакырылыш 1 айга соңрак башланды. Аның сәбәбе өлешчә мобилизация. 2022 елда армияга барлыгы 3000-гә якын татарстанлыны җибәрү ниятләнә. Тулырак алдагы материалда. Смирно. Равнение на середину. Полковник, команда в количестве 31 человека для отправки вооруженных сил Российской Федерации построена. Иртәнге сәгать 5 КамАЗ мәдәният сараенда эш кайный. Залда яшь егетләр һәм аларның туганнары һәм дуслары. Бу хәрби хезмәткә көзге чакырылышта беренче төркемне армияга озату. Мы сегодня планируем из города отправить более 40 человек. Первая отправка. И главное, что эта отправка идет сразу практически 70% наших подшефных частей. Это Черноморский флот идет и Йошкар-Ола. Көзгә чакырылыш ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә армияга 270-тән артык чаллы егетен җибәргә ниятлиләр. У нас большие планы, много задач, мы с ними успешно справляемся. И этот призыв не будет исключением. Своих ребят поддержим и обязательно окажем всевозможную помощь. Адалят Абдуллаев армияда хезмәт итүдән качмыйча үзе хәрби комиссариатка килгән. Аның хыялы хәрби корреспондент булу, армияда хезмәт итмичә генә бу барып чыкмаячак ди егет. Сам давно снимаю, сам давно пишу. Вот. И решил пройти срочную службу для того, чтобы
работать военным корреспондентом. Мне нужны эти навыки. Поэтому иду в элитные войска. Скорее всего, попаду в воздушный десант. Хәрби хезмәткә чакырылучыларны узатырга аларның туганнары һәм якыннары килгән. Эмоции хорошие, давно готовились к этому, и сам готов уже, настроенный, всегда готов был служить. Хочу, чтобы легкая служба была, вернулся живой, здоровый. Переживаем, конечно. Вот. Год будем ждать. Илнур Әлмиевнең үрнәк алыр кешесе бар. Нәкъ менә шуңа күрә ул армиягә барырга уйлаган. Аның әтисе контракт буенча хезмәт итә. С духом собрался, пошел. Что такого-то? Он не будет отца Год, не два, быстрее пройдет. Татарстанда көзге чакырылыш кампаниясында 3000-гә якын егетне армиягә озатырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолалар шул исәптән мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләре дә диңгез маҗаралары пәрәвендә булды. Алар беренчеләрдән булып дельфинариның яңа репертуарын карады. Тамашаны берничә көн эчендә 700-дән артык хәрби бурычлыларның якыннары бәяли алды. Аларның кайберләре белән хезмәттәшебез дә аралашты. Елена Зарипова дельфинарийга 2 улы белән килгән. Аның сүзләренчә, элек алар дельфиннарны һәм диңгез мәчеләрен телевизордан гына күргән. Все, времени нету. Все работа, все никак. Первый раз. Вот. Дети уже взрослые, а вот первый раз еще. Раньше не видел, но для меня это, думаю, наверное, очень интересно. Я очень хотел посмотреть дельфинов, раньше их не видел. Киләсе тамашага алар бергә килергә өметләнәләр. Кечкенә кызлары һәм әлбәттә гаилә башлыгы Роберт Зарипов белән. Хәзер ул Казанның танк училищесында башка мобилизацияләнүчеләр белән бергә хәрби күнекмәләр уза. Алар хезмәттә чакта шәһәр хакимияте аларның гаиләләре турында кайгырта. Шулай итеп, балалар кинотеатрда, картиналар галереясында һәм дельфинарийда булдылар. В нашем дельфинарии постоянно меняется, обновляется репертуар. И буквально вот с 28 октября у нас стартовала новая шоу-программа. Это буквально все это премьеры. Идут новая шоу-программа с участием приглашенных артистов. Это выступает гимнаст в роли Человека-паука. Дельфинарий хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, алар алга таба да мобилизацияләнүчеләрнең балаларына тамашалар күрсәтергә әзер. Сүз уңаеннан сезгә бераз сер ачырбыз. Тиздән дельфинарий тулыландырылачак. Чаллыга бер дельфин һәм 2 диңгез арысланы китерәчәкләр. Аларны кайчан китерәселәрен хезмәткәрләр хәбәр итмәде. Бары тик бик тиздән булачагын гына белдерделәр. Резида Шаймарданова, Эльмира Гайнуддинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Центр занятости населения приглашает 9 ноября с 10 до 12 часов на городскую ярмарку вакансий. Ждем вас в молодежном центре НУР 102. Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун». Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 000 рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.